У меня папа десантник, я очень горжусь им. 8 яшьлек Вика асфальтка төшергән ВДВ хәрефләренең ни аңлатканын да, әтисенең ватанны саклаучы булганын да яхшы белә. 2 август Хорышевлар өчен гаилә бәйрәме. Сегодня праздник от души. Бүген бик ихлас бәйрәм. Һәйкәл төзелеп бетте. Бәйрәмгә бөтен гаиләм белән килдем. Һава десант гаскәрләре көнен гаилә белән бергә бәйрәм итүне традициягә керттек. Халык та күп җыелды. Россия хәрби көчләренең канатлы пехотасы булган хәрби десант гаскәрләре көнен Нурлатның запастагы десантчылары һәйкәлгә эленмә токта куюдан башлады. Анда генерал-майор Маргеловның бездән башка кем тагы дигән сүзләре уелган. Хәрби көчләрнең элитасы саналган десантчылар булганда илебез шикләре ышанычлы кулларда дип белдерде хәрбиләрне котларга килгән район башлыгы. Имея в рядах запаса таких классных, таких мощных, таких подготовленных наших солдат, десантников и в будущем нашей границы и вообще безопасность нашей страны всегда на высоте, и мы спокойно трудимся и живем и процветаем на нашей родной земле. С хорошим вас доблестным праздником! Желаю вам десантского, военно-воздушно-десантского здоровья, успехов, здоровья, конечно, вашим близким, семейного благополучия и нового процветания нашему району. Десантчылар һәйкәлен булдыруга, хәрби патриотик тәрбия эшен алып баруга зур өлеш керткәннәр күкрәген иҗтимагый медальләр бизәде. Аларны десантчылар үзләре дә, чарага килә алмаганнары өчен тормыш иптәшләре һәм балалары да алды. Мой папа служил в десантных войсках, я тоже буду служить в десантных войсках. Минем тормыш иптәшем 3-нче аерым махсус багланыштагы бригадада Самара шәһәрендә хезмәт итте. Мин аның десант гаскәрләренә эләгүенә бик шат. Бүген аңа медаль бирделәр. Без аны гаиләбез белән бергә яратабыз һәм горурланабыз. Чарада шулай ук һәйкәлне сафка басуына ярдәм иткән район җитәкчелегенә, оешма предприятиеләр вәкилләренә рәхмәт хатлары тапшырылды. Һәйкәл тирәсен яңа гына салынган асфальт юллары бизи. Һәйкәл булсын дип янып йөрүчеләр арасында Анатолий Кутузов та бар. Үзе десантчы булмаса да десантчы әтисе хөрмәтенә тырышкан ул. Нурлатның запастагы десантчылары бүген аны үз рәтләренә кабул итте. Киләсе елдагы бәйрәмгә ул да зәңгәр су, берет һәм тельняшка киеп килә алачак. С малых лет он мне рассказывал. Кичкенә чактан алып әтием миңа десантчының кем булуы, аның сыйфатлары турында сөйләде. Гомерем буе мине шул сүзләр озата йөрде һәм хыялым тормышка ашты дип әйтә алам. Митинг тәмам, ләкин Нурлат десантчылары таралырга ашыкмый. Истәлеккә фотога төшә, сөйләшә, дуслары белән күрешә. Күпләре аларны елга 1 тапкыр 2 август көнне генә очрата ала бит.